Это рисак. Вот на машине мы стоим. Тут, по-моему, вот я стою в машине. Вот. Бүйік Ватан соғышы ветераны Анна Моисеева 100 яшьлек юбилейі күнінде өткеннәрне барлый. Дәхшәтле сугыш еллары сөйнешле җиңү көнен аңа күп санлы орден медальләре хәтерләтә. 1941 елда ул мәктәпне тәмамлый. Чыгарылыш кичәсендә сугыш башлану турында хәбәр ителә. Тракторчы шул ук вакытта шәфкать туташы һөнәрләрен үзләштерергә өлгергән 19 яшьлек кыз үз теләге белән сугышка китә. Анна Моисееваның Мәскәүдә башланган сугышчан юлы Берлин давам итә. Потом меня увезли вот в Берлин брать. Старики все меня жалели. Дочка, на смерть идешь. А я говорю, а вы-то? А мы прошли всю зиму. И я, говорю, с вами шла. Ну вот тогда говорят, вы ведь без промаха стреляете. Стреляю, говорю, я. А как это? Я говорю, не знаю, я стреляю. Анна Моисеева кыр госпиталендә эшли, меңнәрчә яраланган солдатны коткаруда зур тырышлык куя. Җиңү флагын Рейхстагка кадау мизгелләрен бүгенгедәй хәтерли ул. Аның стенасында үз имзасын да калдыра. Туган ягына кайткач Карамалы балалар йортында эшли. Шулай ук туган якны өйрәнү музеена нигез салучыларның берсе була. Аннан соң үз һөнәре буенча 40 елдан артык үзәк дәваханәдә хезмәт куя. Бүген ул кызы, кияве, 7 оныгы, 14 оныкчыгы һәм оныкчыгының баласы кадер хөрмәтендә яши. Отношение такое же мне. И шулай книтя, как улым. Вот шулай, бутан дескейти. Отношения, как семейные отношения, всякое бывает. Ну, молодец. Была когда-то. Да, и сейчас молодец. То, что обещали до 100 лет, значит, обещали, выдержали. 100 яшы белән котларга иртәдән Анна Моисееваның йортына кеше агылды. Район башлыгы, идарә, оешма җитәкчеләре җылы тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутатлары Айдар Метшин һәм Олег Морозов, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов котлауны видео язма аша юллаганнар. Депутатлар ярдәмчеләре Анна Ивановнага истәлекле бүләкләр тапшырып гомер бәйрәме белән котладылар. Это от Олега Викторовича, чтобы зимними вечерами вас грели. Вот такая теплая обувь. Вам, пожалуйста, цветы. Бүйік Ватан сугышы ветеранының 100 яшьлек юбилей чарасы аның йорты каршында дәвам итте. Зур хөрмәткә һәм ихтирамга лаек шәһәрдәшебезнең туган көне изге теләкләр, концерт номерлары белән үрелеп барды. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.